Assalamu алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Яңа гасыр каналында авыл, андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә шиксез шатбыз. Әле генә җәй башланган кебек иде, бүген менә иң кыска төне дә килеп җитте. Баштарак ничек кенә фаразламадылар быелгы җәйне. Имеш коры, иссе булачак дип юрарга җөрьәт итүчеләр дә табылды. Әмма син сагышлыйсың, Ходай багышлый диләр. Шөкер, шелләсен дә татыдык, яшенле яңгырлары да кинәндерде. Тик менә җиләк-җимеш уңышы гына борчуга сала. Алма, чия чәчәкләрен салкын куркытты. Карлыганга да әллә ни өмет юк диләр. Кура җиләге күп булыр дип өметләнәләр бакчачылар. Булганына шөкер итәрбез инде. Табигать барыбер дә юмарт ул. Төрле файдалы үләннәрен җыеп, шифасын алырга насип булсын. Бүгенге чыгарылышта җәйнең бер көне елны туйдыра. Хуҗалыклар сыйфатлы синаж әзерләү белән мәшгуль. Алар халыкка социаль сәүдә хезмәте күрсәтүчеләр. Мәлки кулланучылар җәмгыятеннән безнең репортаж. Су каланчасы янәшәсендә яшәп тә суга тилмерәләр. Балыклы Шүкәй авылы халкының моңзарын без дә ишетеп кайттык. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Шәшү тәмам дип республика кырларында эшнең тукталып торганы юк. Җылысы дымы булгач чүп үләннәре баш калкыта. Төрле корткычларга, авыруларга каршы көрәш алып барыла бүген. Әгәр узган ел белән чагыштырып карасак, быел бар эштә соңгарак калынды. Бу терлек азыгы әзерләүдә дә ачык чагыла. Пешәнлегенә алыйк. Былтыр аны 80 мең тонна әзерләгән булсалар, быел 43 мең тонна гына. Бер үк вакытта синаж салу дәвам итә. Дөрес, бу эшне яңгырлар бераз тоткарлый. Әмма җәйге яңгырның бер вакытта да артык булганы юганың. Бүген сусыл азыкны 600 мең тоннага якын әзерләп куйганнар. Биектау районының Әсән хуҗалыгында да синажны сыйфатлы итеп салырга тырышалар. Комбайнчы Илсур абый Валиев әйтүенчә, таптаучылар өлгерә алмый башласа яки дымлылык артып китсә, кырдан ташуны туктатып торалар. Теманы киләсе видеоязмада дәвам итәрбез. Әсән хуҗалыгының терлек азыгы сакланучы бозлары кырмыска оясын хәтерләтә бүген. Иң җаваплы чордыйлар бу эшне терлекчеләр. Шуңа механизаторлар да иртә таңнан кояш баеганчыга тикле штурвал артында. Алай ничек ишкан төстә барама, бер базны битендә ишкәндә салып бетерергә кирәк диләр. Өлгерәсезме? Ничә иш ясыйсыз? Вә ничек булайны арасы җырак булса, әзрәк булайны, җыраграк булса, массадан да карап, массада әйбәт булса, тизрәк булайны. Масса ничек кирәк быел? Ну, бик важный түгел инде. Айда табы иярләгән тракторның арбасына якынча 15-17 тонна туратылган үлән сыя. Бүген ерак басудан ташыйбыз. Көнгә 7-8 рейстан арттырып булмый ди. Үзе дә күрше авылдан килеп эшләп йөри икән әле. Әйбәт түлиләр, аванс, получка түлиләр, авансы калдырмыйлар, рәхмәт. Ашау әйбәт, ашаталар. Әлбәттә, синаж салганда ашыгу кирәкми дә. Дымлылык аз гына артса да, контрольдә тотучылар эшне туктата. Икенчедән ташыганны таптатып өлгерүдә мөһим бит әле. Контролируем. Если влажность идет, там слишком влажный корм. Синаж бик дымлы булса, эшне туктатабыз. Әлегә андый моментлар булмады, чөнки һәр эш үз вакытында бара. Һава торышы да яхшы, яңгырлар да юк. Синажны бу атнада әзерләп бетерербез дип уйлыйм. Баш зоотехник белдергәнчә, алар инде 10 июньдә үк арыш һәм тритикалидан синаж салып куйган. Анысы буаз сыерлар һәм тоналар өчен. Сөт җитештерүгә исә югары аксымга ия люцерна кирәк. Люцернаның беренче катыннан 2000 тонна сусыл азык әзерләрбез дип фаразлыйлар. Ни дисәң дә беренче катының уңышы азрак, бөтен өмет күп еллыкның икенче катына. Әле узган елдан калган запаслар да бераз күңелләренә җылылык өсти. У нас с прошлого года еще осталось. Безнең узган елдан калган 3 баз һәм 2 курган бар. Запас җитәрлек. Әгәр быел планлаштырылган терлек азыгын әзерләп булмаса, терлекләр аш калмаячак. Шулай ук безнең быел якынча 3000 тонна борчак синажы әзерлисебез бар әле. Әсән хуҗалыгына быел 6000 тонна синаж әзерләргә кирәк. Аны сыйфатлы итеп салырга тырышалар. Әле базны ябып бер ай узуга азыкны лабораторияләрдә тикшертәләр дә. Ни өчен дигәндә, бары тик сыйфатлы азык ашаган сыер гына сыйфатлы сөт бирә. Хуҗалыктан сөтне нәкъ менә балалар туклануы өчен эшкәртүчеләр алып китә икән. Дойных коров на данный момент у нас 550 голов. Бүгенге көндә 550 савым сыеры бар. Көненә якынча 19 тонна сөт сатыла. Аның сыйфаты бик югары, чөнки безнең белән килешү төзегән эшкәртүчеләр ул сөтне балалар туклануына җибәрәләр. Ул бар җирдә дә тикшерү һәм төрле экспертизалар үтә.
Sütне мол һәм сыйфатлы итү өчен 850 гектарда кукурузда чәчкәннәр. Аның 250 гектар мәйдандагысы бер төккә суктырылачак. Бүген игенчелек хуҗалыкка әллә ни файда китерми ди Руслан. Шуңа терлек азыгы булырлык культураларны күбрәк мәйданда чәчәргә уйлаганнар. Киләчәктә малларның баш санын арттыру максатын тормышка ашырачаклар. Бу юнәлештә эшне узган ел ук башлаган инде алар. В прошлом году, да, зимой мы открыли новый комплекс. Узган елның кышында без яңа комплекс ачтык. Ул 200 баш тана өчен төзелде. Ә хәзер нәкъ шундыйны яшь бозаулар өчен төзибез. Бу безгә мал санын тагын да арттырырга мөмкинлек бирәчәк. Бүген Лүтсернаның тагында үскәнен көтеп утыру ярамый. Тизрәк чабарга кирәк. Менә бу кырны иртә яздан тукландырган булган Әсән хуҗалыгы. Юкса бу кадәр уңышта ала алмас идек диләр. Ике тураткыч комбайнга шушы Макдон өлгереп бара. Хәер, Биектау районының башка хуҗалыклары да ныклап терлек азыгы әзерләүгә керешкән инде. Бүтән хуҗалыклар тоже әкренге киришеп китәләр. Менә бу үскәндә Ватан, ялгыш әйткән Ватан дип Татарстан агрофирмасы салып ята. Бүген тотынды Битаман хуҗалыгы җайлап кына хуҗалыклар кирип баралар. Ташыр өчен басу ерак дидек. Менә ул егылган үләнне туратып тиеүче комбайннар. Шуларның берсен тәҗрибәле механизатор Илсурабый Валиев иярли. Аның беренче мәртәбә комбайнга утыруына да 44 ел вакыт узган. Булар әйбәт инде, мин скачетердә башлады. Шуннан ни булды, шуннан әтилә курста эшләдем. Шуннан үзем дум белән чыктым инде. Элегрәк синаж әзерләргә 23-ләрендә керешә идек. Хәзер иртәрәк тотынабыз. Һава торышы да үзгәрә торгандыр ди тәҗрибәле механизатор. Тиеп җибәрәбез, ташучылары гына өлгерсен дип мыек астыннан елмая. Илгәрәләр үзе булай. Әнә берәү кепчәгә шатлап кына калды. Булай задержка юк әле. Үз вакытында аны ясап булган инде. Ва, нинди булмасын. Район хуҗалыкларындагы эшләрне нигездә Илсурабый кебек тырыш механизаторлар тартып бара. Эшнең күләме дә шактый туры килә үзләренә. Бүгенге көндә безнең район буенча 17177 тонна печән әзерләргә тиешбез. 67 тонна синаж и 67 тоже силос әзерләргә тиешбез. Бүгенге көндә 1270 тонна агрополия буенча синаж әзерләнгән, печән әзрәк 500 тонна шамасы. Ну, хуҗалыкларның бөтен мөмкинчелеге бар, техникалары каралган. Эшләргә дә эшләргә бүгенге көндә. Яшерин батырын түгел, һәр хуҗалыкта шулай. Бер механизаторга 2-3 техника туры килә хәзер. Әсән хуҗалыгында да нәкъ шулай. Зирновой бар әле. Зирновой бар. Калган ягы Аннан кызга сука инде. Тасим сут бара минем. универсал 2 комбайн касып. Әле 2 трактор мыңнанчы. Беларусым бар, Беларусны кешегә бирдек. Ул Исрабый шәрәксез җитмәүлектән мәничи бу. Диләйсезне механизаторларны буштатмаска. Буштатмаскадыр җылатыңны. Моннан 10 еллар элек Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов барлык районнарда да кулланучылар җәмгыяте эшләргә тиеш. Булмаган районнарда яңадан оештырырга кирәк дип йөкләмә биргән иде. 14 районда аларны яңадан җанландырып җибәрделәр. Кулланучылар җәмгыятенең эшчәнлеге турыдан-туры район үзәкләре, авыллар белән бәйле. Бер генә мисал китерүдә җитә торгандыр. Иракта урнашканмы ул авыл яки кичкенәме, кулланучылар җәмгыяте андагы халыкка сәүдә хезмәте күрсәтеп тора. Авыл кешесе җитештергән товарны сатып алу белән дә шөгыльләнәләр. Моңарчы Саба районы кулланучылар җәмгыятенең сүт җыюы, халыкка казурдак шиби үстереп бирүе хакында сөйләгән идек. Кайбыш районындагы Мәлки кулланучылар җәмгыяте дә халыктан сүт җыя. Эш башлаганда 15 кибете булса, хәзер 20дән артык. Замана кыенлыкларына бирешми алга атлаучы кулланучылар җәмгыяте хакында безнең репортаж. Әмма ни кызганыч авыл иртәсе ничек кенә ямьле булмасын, яшьләр шәһәргә агыла шул. Мәлки авылында халык сыерларны күпләп асрый икән әле. 2 көтү чыга. Һәр берсендә 50 баштан артык сыер йөри диделәр. Халыкның сыйлы көне сыер белән биредә. Ну, һәр бер кеше үзенчә тырыша инде. Чуть-чуть кына семья хәлен бюджетны әзрәк кенә яхшыртырга тырышабыз. Субсидия бирәләр 2-3 сырыс тоткан кешеләргә, тем более. Шуңа инде эштән дә ким тотырга нежелательно. Электән авыл хәбәрләрен көтү куйганда сөйләшәләр иде. Хәзер дә шулай. Бер-беребез белән күзгә күз карап аралашу мөмкинлеге дә бар әле ди Елена Бишарина. Хәзер бит инде эштән кайтасың да өйдә утырасың, өйдәге мәшәкать белән заниматься итәсең. Ул урамга чыгып утырып торырга вакыт юк элек заманнарда кебек.
Капка төбенә чыгып сөйләшеп утырмыйсызмы хәзер? Әбиләр утырып торалар иде, ну әбиләребез дә бит баралар. Шулай, безнең яшьләрнең вакыты юк утырып торган. Лично менә үземнеке точно. Көтүне озату белән авыл башыннан сөт җыю машинасы күренә. Сөт тулы мөлдерәмә чиләкләрен асып, аны каршы алалар. Кем күпме сөт тапшыра, майлылыгы ничек? Сөт җыючы моны чиләкләргә күз ташлау белән чамалый. 4 сер безнекене безнеке. Алла. 4 сер. Ничек туйдырып торасыз аны? Или җирләрегез бармы сезнең? Җирләребез юк, җыябыз, кырлардан җыябыз. Сатып алабыз. Пешәннәрне. Пешеннән сатып алабыз да. Хикмәтле. Ну сатып алган сөт, без саткан бәя җитәме соң? Җитә. Җитә Аллага шөкер. Сөтләрен бирәләр. Менә бүген генә күпме сөт тапшырдыгыз инде? Бүгенгә без 72 литр алып чыктык. Валентина Андреева җыючыга сөт тапшырып, айга якынча 50 мең сум акча эшли. Күпме бу, әллә азмы? Кем ничек саный инде? Сыерны бит ашатасы бар. Үзеңнең хезмәтеңне дә өстәргә кирәк әле. Литрына 23 сумнан халык канәгатьме соң? Ну ярый инде нишләтәбез? Буганы белән. Кая куясың? Кая куябыз, чыгарып атып булмый. Мәлки авылында 2 сыер гына түгел, 6 шарына асраучылар да бар. Лариса Шпакова үзебезнең җирләребез бар. Пешәнен икмәген үзебез үстерәбез. Сатып алып ашатуга караганда отышлырак ди. Безнең 6 сыер, 1 тана бар. Әле танада калдыргансыз арттырганмы исәп? Юк, инде бераз алыштырасы иде картайып бара сыерлар. Арттырган түгел. Юк, алыштырасы иде бераз. Арттырган ният юкмы соң? Менә сөтнең бәяләре канәгатьләндермә бу көндә ничә сумнан җыялар? Пока 25 сумнан биреп параларын да расчётлыйлар. Сыерларны арттырасы килми. Юк. Эше күп. Халыктан сөт бәясен арттыру өчен ни эшләргә мөмкин? Әлбәттә, көндәшлек кирәк диярсез. Бар ул Мәлки авылында көндәшлек. Моңарча бу җирлектә сөтне Мәлки кулланучылар җәмгыяте генә җыйган. Район җитәкчелеге көндәшлек тудыру максатыннандыр инде күрше Ульян өлкәсе һәм Чуваш республикасыннан сөт җыючылар кертә. Ә менә бәяләр генә ни сәбәпледер артмаган. Юк, районда шул ук бер бәя. Шул бер бәя белән расчётлыйлар. Һәрберсе, һәрбер точка шул ясый инде. Бер бәя белән. Теге җыючылар күбәйгәнгә карап бәя артмаган. Юк, юк артмады. Инде күрше республика вәкилләренә сөт тапшыручылардан сорап карыйк. Аларның ни өчендер безнең белән сөйләшергә кәефләре юк иде. Бәлки зур акча вәгъдә итүчеләргә ышанган өчен үкенәләр микән? Сез кемнәргә тапшырасыз сөтне? Шул Ульяновскийдан килә инде. Ульяновскийдан килә. Узган айда ничә сумнан түләделәр литрга? 25, да, 25. Сөт җыючыларның бушка йөрмәгәнен барыбыз да белә. Димәк, Мәлки авылы халкының яртысы диярлек күрше республика вәкилләренә акча эшләп бирә дигән сүз. Районның Мәлки кулланучылар җәмгыяте җыя торган сөт күләме сизелерлек кимегән. 5 авылдан җыямын мин. 4 авылдан. 5 шали тегендә барам. Подбережье баштан чыкты. Мен жарым җыла, менде 400. Али бераз төште. Элек күбрәк җыялар. Элек 2 тонна артык. Шун белән пишкәйде инде. Хәзер моны тикшереп алалар. Патнамы. Ничек киметтәге соң җыюны? Җыюны кәрделәр бит. Сугышып жатмадык война. Главадан торадыр. Кемнәр керүсен? Ульянский. Ульянский кермәгән булса мин 2 тонна артыкны җыялар. да. Юрий күрше Иске Тәрбит авылында яши. Авыл кешесе тапшыра торган сөтнең сыйфатыннан зарланмый. 1-2 кеше булырга мөмкин сукушучы. Аларны күз белән айырам мин. Урында ук аңлашабыз ди. Хәер, бу чиләккә ягылган майга карап та сөтнең сыйфатлы икәнен чамаларга була. Без дә литрына 23 сум түлибез. Нигә башка җыючылар керттеләр, аңламыйм ди Юрий. Аны аңламадым мин. Бераз неттем алар белмим. Мен сугышып жатмадым инде. Ну булай иде инде аларны колап чыгарып, кырышы юк миңа. Әлбәттә, районнарда кулланучылар җәмгыятьләре юкка гына төзелмәде. Кечкенә авылларны да азык-төлек белән алар тәэмин итеп тора. Файдасы булмаса, шәхси кибет тотучы ул авылга барамы соң? Менә монда частный кибет ачты, аларга файда булмаган җабалар итә. Безгә без аны җаба алмыйбыз. Эшләтәбез, халык өчен эшләтәбез. Бүген авыл кибетләренә керсәң, җаның нитәли шул бар. Әле кибете булмаган авылларга атнага 2 көн машина җибәрәләр. Сораган кешегә азык-төлектән тыш суыткыч, телевизор, хәтта төзелеш материаллары да илтеп бирәбез ди Салават Халиков. Каядыр сату айга 100 мең булырга может, каядыр 70 мең бар. Менә шул авылларда әле кибет торабыз менә. Ну хәзерге вакытта бик авыр, кибетчеләр табып булмый. Яшьләр безнең районда калмыйлар. Кибетчене эше бик авыр. Ул
килүче бик әзрәк. Тырышабыз булган кибетчене тырышып, бераз зарплаталарын арттырып, премиялар биреп, шунда тотып торабыз пока. Подберезье авылында ипи пешерү цехлары эшли. Халык соравы буенча төрле камыр ризыкларды да әзерләргә керешкәннәр. Кенен инде 500-ләр, 700-ләр була, шул арада инде. Ең күбе 800-ләр дә булып киткәндә, күбрәк заявка булганда. Аннары пироглар пешерәбез, пироглар кәбестә пирогы пешерәбез, алма пирогы пешерәбез. Аннары сметанниклар, курагадыр, безнең наименование 10-га якын инде. Барлык пешкән әйберләрне авылларга Илшат Гарифуллин тарата. Бер генә авылны да шитләтеп үткәнебез юк ди Илшат. Автопарк бик көчле жаңа. Бүгенге көндә 18-21 авылларга магазиннарга таратыла ипи. Эштерле, икмәк пешерелә. Высший сорт, серый и дарнинский дигән кара дип әйтәбез, круглый и выпечкалар була. Пешерү күләмен тагын да арттырырлар иде. Пешекчеләребез җитешми ди Галина. Бу күп авылларга хас проблема инде. Укытып та чыгардык, менә 50% үзләре түләп, 50% без түләп чыгардык. Но яшьләр районга кайтыр өчен нәрсәдер районда булырга тиеш, менә кызыксынмаш. Менә шәһәргә киткән кеше или кияүгә чыгып китәләр кызлар, или кайтмыйлар. Но безнең шулай возможность бар, менә безнең председатель Рашид Рифкач рәисебез белән сөйләшеп, бесплат группалар ачарга, менә без укытып чыгардык, технологка да, нигә дә, менә фикарны буенча укытып чыгардык. Узган ел Мәрки кулланучылар җәмгыятенең товар әйләнеше 160 миллион сумны тәшкил иткән. Кыскасы, халыкка шул кадәр күләмдә хезмәт күрсәтелгән дигән сүз. Кулланучылар җәмгыятенең эшчәнлеген бүген социаль сәүдә хезмәте күрсәтү дип бәяләргә кирәктер җәмәгать. Җәйге эстеләр башландымы, суга тилмерәбез. Чәй кайнату, кул юу өчен дә төнлә йокламый кизү торырга туры килә. Менә шундый иштәлектәге хат юллаганнар безнең WhatsApp номерына Балык Бистәсе районы Балыклы Шүкәй авылыннан. Соңгы елларда Чиста су программасы белән күпме авыллар су челтәрләрен алыштырды. Бу авылда су килмәүнең сәбәпләре нидә икән дип барып күрергә булдык. Баксаң, авылның югары очында яшәүчеләр тилмерә икән. Су каланчасы да шунда, авыл башындагы үргә урнаштырылган. Алтынны чыккан җирендә кыйммәт диләр. Монда да шулай. Су чыккан урында яшәүчеләргә тукталып тормый гына туры түбән очка юл ала. Әлеге табышмакка җавапны Гүзәл Хөсәйнова эзләде. Менә шулай, кранны ачканга карап, су мичкәгә дә, чүмечкә дә акмый. Әлфинур апа Билалова җәйге эсселәр башлану белән шулай суга интегәбез дип башлады сүзен. Су нәрсә ул дип сорыйм, кайбагытта сорыйлар безнән, су бармы сезнең ишләр дип. Нәрсә соң су дип инде. Бу хәл 10 елдан артык дәвам итә икән инде. Балыклы Шүкәй авылының югары очында яшәүчеләрнең тәмам теңкәсенә тигән. Еласаң ела, көлсәң көл дигәндәй, су булмагач бер эшебез калмады. Ял итеп кенә утырабыз ди Рәхимә ханым да. Бер эш тә юк. Чәй куясы юк, чәй куймагач посуда җуасы юк. Мунча ягасы юк, су юк. Мунча якмагач кир җуасы юк. Даже идәндә җумыйбыз. Эшкә интеккән кешеләр белән алыштырып тора алабыз. Без су булган кешегә барабыз, алар бездә ял итеп алалар. Рәхимә Тавафиева шушы авылда туып үскән, 43 ел Екатеринбургта яшәгәннән соң кире туган ягына кайтырга мәҗбүр булган. 89 яшьлек әнисе йөри алмый, аңа ярдәм итү максаты белән кайткан. Элек булышкан күршеләре үзләре дә алыгайды хәзер, барысы да 70тән өстә ди Рәхимә апа. Әле без күптән кайтмадык, 4 көнгә бер төнне җидек суна. Бер төн булды. 14-ннән 15-нә сауытларга торып калдык. Бүген төнне яңгыр яуды. Ярар инде тагын тормыш иптәшем җокламаган төне буе җыгам, мунча ягарлык су җидем диде. Ансы бәхет инде. Краннан су килмәгән вакытларда нишләргә? Чәй куясы, ашарга әзерлисе бар бит. Анысына чишмәгә йөриләр икән. Кунаклар килсә кыен бит диләр. Атна ахырында кайткан балалары да ташып калдыра икән. Малайым Казаннан кайтканда инде Курша авыл, Олукмас дигән авыл бар, изгиләр чишмәсе анда. Суы тәнне шуннан эчәргә нигә күп итеп алып кайтып куя. Аннары булмаса инде монда безнең үзебезнең әзгенә агытырга чишмәбез бар. Шуннан 5 литрлы белән ташыйбыз. Зәкия апа Шихапова авылның түбән очында яши. Биредәгеләрнең хәлләре югары очныкыларга караганда уңайрак. Ни дисәң дә кранны ачкач су килә. Сирәк кенә туктап алган вакытлары да булгалы икән.
Краннан су килсә дә, шәйгә, аш суга, хәтта мунчага да суны шушы шишмәдән алырга гадәтләнгән алар. Ни өчен? Чөнки суы бик тәмле. Зәкия апаның улы Илнур шушында кипкән күлне казытып, анда 2 чакрым ераклыктагы урман шишмәсеннән торба сузган. Хәзер бу шишмә суын үтеп китеп йөрүчеләр дә алып китәргә гадәтләнгән. Бөтен авыл килә, рыбный слободалардан да киләләр монда, тәмле су дип шулай итеп китәләр. Бик кинәндек монда. Рәхмәт кенә укыйлар. Бик рәхәт тә яшибез. Рәхәттер авылда, сүз дә юк. Әмма аңа карап тормый, яшьләр шәһәргә агыла шул. Эш юк. Без эшләгәндә эш бар иде, менә минем эшләмәгән эшем калмады. Бетте бит, бөтен нәрсә бетте. Фермада бетте, бөтен әйбер бетте. Югыйсә нитәрләре, эшләрләре. Алайда кире су темасына кайтыйк әле. Өлкән яшьтәгеләргә 5 литрлап шишмәдән су ташуы да җиңелләрдән бирелми. Күргәнегезчә, Балыклы Шүкәй авылының рельефы авыш. Су кудырту каланчасы югары очта булса да, суы нигәдер анда калмый, түбән очка төшеп китә. Монда тагын бер сәбәп бар ди авыл халкы. Түбән очта яшәүчеләр көн дәвамында суны бакчаларына агыза диләр. Без кеше капкасыннан кирип, анысын ук тикшереп йөрмәдек, анысы үз намусларында калсын. Бакчаларга ашып сиптерәме түбән эшләр? Кем белгән инде, мин үзем бәрәңгегә сиптермим, яшелчәгә сиптерәбез инде. Каланчага су кудырту эше Вакыйф абыйга йөкләнгән. Җәйге шеллә җитсә, каланчаны су белән тутырып булмый дип гаҗәпләнә ул да. Шусы гаҗәбән. Как яңгыр жава су була бит. Сибәләр сипмәсән исен. Инде сисәвиттә жүреп карадык кешегә дә әйтеп, аңламагасын исен. Яңгыр яуды төнне. Шул хәтле яхшы яңгыр яуды бүген төнне. Менә су юк. Авыл җирлеге башлыгы Казанда булу сәбәпле үзен очрата алмадык. Су каланчасын узган ел яңа торгызганнар. Шуңа да карамастан суны җиткереп булмый ди Вакыйф абый. Димәк, сәбәбе каланчада булмаган. Быел инде авыл иратлары белән киңәшкәннән соң насосны яңага алыштырып карыйк дигән фикергә килгәннәр. Узган ел запаска самообложение үзара салым акчасына нигә караган насос алырга су күтәрү насосы алып куйдык, запаска бар. Әгәр дә инде менә күтәреп булса, барып алыштырып куясы. Шәй кую, ашарга пешерү бер хәл. Әле авылда мөгезле эретерлек асраучылар да бар. Малларга суны ничек җиткерергә? Су каланчасына якын яшәүчеләр әнә шулай турыга шланг белән дә тоташтыра икән. Анысы кайчак тишек булып асфальт юлга да агып ята. Ярый да Сергей Егоров кебек тәртипләп кенә вакытлыча куллансалар. Ну, ничегенде һәркем нәрсә булса тырыша, ничек булса суны табарга тырыша. Минем хайваннарым юк. Хайванны кешегә бит поставить бик күп кирәк. Хайванны сертергә. Шул асмак күрә сузалар инде. Мин үзем дә суздым, дип әйтмим. Яганнан суздым. Кимин кирәгенчә алам да, все, үзеп куям, насос кындырып куям. Ә менә суга түләү кагазын ай сайын җибәреп торалар. Дөрес, күп тә кебек түгел инде ул акча. Әмма килмәгән суга нигә түләргә соң? Җәйкене узган елда, 3нче елда 1-2 айга бу акчаны күпсенүдән түгел, булмаудан принципка барып мин түләмәдем. Быел да түләмим дип торам, әгәр шулай булса дип. Әлбәттә, авылда яшәгәч, бакчада яшелчәсен дә үстерәсе килә халыкның. Су сипмәсәң, алары да үсми, уңыш та бирми. Аптыраганнан күрәсең, хәленнән килгәннәр үзләре кыю бораулата башлаган. Барысы да бораулатыр иде. 20 метр тирәнлектә яхшы су чыганагы. Әмма андый рәхәтлек шактый кыйммәткә төшә шул. Монда бит инде пенсионерлар гына пенсиягә менә үзегез уйлап карагыз. Аңа хәгыдәте 120-130 мең акча кирәктер иде ким дигәндә. Казытырга инде, казытырга анда йөне алырга кирәк бит инде аның. Шул приборларын. Балыклы Шүкәй авылының табигаты да бик ямьле. Шуңа кайчандыр чыгып киткән яшьләр олыгайган көннәрендә авылга тартыла. Авыл җирлегендә ышандыруларынча, шушы көннәрдә каланчаның насосын алыштырачаклар. Район үзәгеннән белгечләр чакыртачакбыз диләр. Яңа насос кую югары очта яшәүчеләрне суга кинәндерерме? Нәтиҗәсен киләсе тапшыруларда сезгә хәбәр итәрбез. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын рус телендә Гүзәл Хөсәенова алып барачак. Ә без 5 июль кичендә очрашырбыз. Исән-имин булып, туган җиребездә бәхетле мул яшик.